Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Без сезне Татар-информ мәгълүмат агентлыгының мәйданында сәламләүгә бик шатбыз һәм Кәрим Тинчурин исемендәге театрның апрель аендагы премьерасына багышланган матбугат очрашуын башлап җибәрәбез. Безнең бүгенге спикерлар: Фәнис Наил улы Сәгыйтов, театрның директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Туфан Риф улы Имаметдинов, театрның баш режиссеры, Зөфәр Назыйм улы Харисов, Яратам бетте китте спектакленең режиссеры, Россиянең атказанган, Татарстанның халык артисты һәм шулай ук Лилия Хәлил кызы Мәхмүтова, Татарстанның атказанган артисткасы. Фәнис әфәнде, иң беренче булып сүз сезгә. Сез 5 айда инде 6 премьера чыгардыгыз. Сезон ахырына кадәр тагын нинди премьералар көтелә? Һәм менә Яратам бетте китте спектакле хакында да бераз гына кыскача. Хәерле көннәр. Чыннан да безнең быел бик теге тыгыз ел дип әйтик. Чөнки безнең быел 90 яшь тула безгә ноябрь аенда. Һәм без инде теге елныгы ноябрь аеннан башладык аның эшләрен. Һәрбер чыккан спектаклебез, һәрбер эшләгән ниндидер чарабыз безнең 90 яшьлегебезгә багышлана. Һәм аны үткәрү эшләре дә хәзерләнеп бара. Чыннан да, менә безнең хәзерге вакытка хәтле 4 премьера чыкты, январь аеннан алып. Һәм менә 13-14 тагы бер премьера чыгачак, Яратам бетте китте. Һәм әле безнең май аенда тагы чыга Җилкәнсезләр. Тагы бер премьера, һәм шушы 5 ай эченә безнең 6 премьера булачак. Аннан соң әле менә Туфан Рифович әйтеп узыр, алга таба да премьералар булачак. Әле мин бу сезонныкын гына әйтеп узам. Һәм Аллага шөкер, тамашачылар ярата, бик теләп йөриләр дип әйтим. Безнең әле спектакльләрдән тыш күп кенә чаралар да узып тора театр бинабызда һәм бинадан тыш. Белгәнегезчә, безнең иң күп йөрүчеләр дип әйтик, Казан шәһәреннән районнарга, башка шәһәрләргә барып иң күп йөрүчеләр гел мәктәпләр белән, район клублары белән эшне бер вакытта да туктатмыйбыз. Безнең Татар теле сәхнә теле дигән әсәр чыккан иде. Ул әсәр белән инде без Пушкин картасы белән күбрәк йөрибез. Һәм ул безнең мәктәп балаларында татар теленә мәхәббәтне һәм дөрес сөйләмне өйрәтүне шушы музыкаль һәм уен рәвешендә эшләнгән спектаклебез, һәм аның белән инде без бөтен районнарны һәм бөтен авылларны ук булмасын йөреп чыгарга тырышачакбыз. Һәм 13-14 була торган премьера турында, бу бик вакытына туры килә торган премьера дип әйтер идем. Шул хәтле язучының теле матур, шул хәтле аңлаешлы һәм бара торган вакыйгалар бер-берсенә үрелеп баралар. Детектив яктан дип тә әйтер идем. Ничектер кеше нәрсә буласын белеп бетерә алмый. Шул хәтле интрига булып тора ул. Һәм әле менә сөйләшү булды безнең. Ахырында, финалны дип әйтик инде, ахырын, спектакльнең ахырында нәрсә буласын болай гына әйтеп булмый. Һәм анда бик көтелмәгән хәлләр була. Һәрберегез инде авылда туганнар, авылны беләләр һәм безнең теге авылга кайтып йөрүчеләр дә бардыр. Авылда була торган күңелле хәлләр турында бара бу спектакль. Һәм икенче төрле итеп әйткәндә, мин әйтер идем, бу спектакльдә уйнаучы бабай ул икенче Әлмәндәр дип әйтсәң дә була. Ләкин вакыйгалары икенче. Әлдермештә Әлмәндәр спектаклендәге вакыйгалар түгел, монда вакыйгалар икенче, ләкин күз алдына аны да китерергә була. Менә килеп карарсыз, күрерсез, инанырсыз. Шул хәтле музыкаль, шул хәтле биюле, шул хәтле җыр сүзләр белән алып барыла торган шундый якты, күңелгә ятышлы спектакль көтәбез. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Туфан, сүз сиңа. Әсәрне сайлау хакында да, сайлау тарихы турында да бераз гына сөйләп китсәң. Хәерле көннәр. Ничек булды инде ул теге, без директор белән сөйләшеп, мин утырганда, аның өстәлендә бер пьеса яткан иде. Ул әйтә миңа, менә бу пьесаны карап чык әле, минемчә теге бик кызык, халыкчан пьеса. Мин аны укып чыктым, миңа да ул бик ошады, теге җиңел. Мин аннары Фәнис абыйдан сорыйм инде, бу пьесаны кем бирде? Зөфәр абый бирде дип теге. Зөфәр абыйны чакыртып, аның белән сөйләшеп, инде без сөйләшеп инде теге, сез пьесаны китердегез, сез куярга телисездер, шуның өчен китердегез дип әйткән идем. Ул әйтте, әйе, миңа бирсәгез, мин бик шат булыр идем. Шуңа күрә менә болай килеп чыкты инде бөтен теге. Бетте китте, шулай эшләдек. Зөфәр абый эшли башлады инде, ул теге бик пьесаның үз тормышы, шундый гади тормыш булмады инде, ул куллардан кулга барып инде миңа эләкте. Хәзер Зөфәр абый бәлки үзе күбрәк сөйләр, кызыграк сөйләр. Ничек бу пьеса бу театрга, безнең театрга эләкте? Әйе, аның теге юлы озын булган, безгә килеп эләккәнче юлы хәйран булган аның. Зөфәр абый сөйләп узар инде үзе. Шул юлны сөйләп узсагыз инде, Зөфәр абый. Микрофон. Ярар. Бу пьесаны безнең театр актрисасы, ул Актаныштан Гүзәл Гарапшина бирде. Зөфәр абый, шундый матур рольләр, нәкъ синең сиңа бара торган рольле бер пьеса. Актанышта укытучы булып эшли Лилия Ләйсән Әминова бирде, укып чыгар әле дип бирде дә миңа. Мин бер укуда ук шул хәтле ошады күңелемә, роль буларак ошады инде, төп герой. Шуннан Фәнис Наилевичка да дәртләнеп, шатланып биргән идем. Бер ике атна үткәчме, Туфан Рифов сине чакыра диделәр. Чакырып алды Туфан һәм менә әле генә әйтеп үткән тәкъдимне миңа ясады. Мин рәхәтләнеп ризалап риза булдым. Ни өчен риза булдым? Ни өчен миңа ошады пьеса? Бу пьеса нәкъ халыкның, нәкъ менә шушы мин яраткан авыл халкының үзе, табигатьнең үзе, табигать балалары, аның инде төп героеның Әлдермеш белән чагыштыруы, ул шулай ук яшәргә омтылып яшәүче, көр күңелле, бернинди кайгыларга да бирешми торган, һәрбер нәрсәдән позитив эзли торган шундый рәхәт кеше. Яшәргә һәм башкаларны да үз артыннан ияреп баручы, кайгыларга бирештермичә, җиңел генә үткәреп җибәрегез. Тукта әле син, ашыкма, кабаланма әле син, ашыкма, хушлашырга ашыкма. Пьесаның беренче авторы кушкан исеме «Хушлашырга ашыкма» дип атала иде. Аннан соң гына менә бу исем туды. Эшли-эшли, репетиция ясый, яңа исем табылды аңа, шун бергә эшли торгачтан. Менә шунысы белән мине ул бик җәлеп итте, теле матур. Аннан соң Ләйсән үзе ул укытучы кеше, бүген дә Актанышта мәктәптә укыта, татар теле дәрес, дәресен укыта торган укытучы кеше. Әлмәт театрында бар икән аның Абыстакай пьесасы буенча, исемен оныттым. Пьесаның, ну, бик әйбәт бара диделәр. Әлмәт театрында аның бездәге бу икенче әсәре була инде, алайса. Менә шул. Миңа килеп эләгү тарихы шул, минем яратуым шул, һәм мин моңа бик рәхәтләнеп алындым, һәм инде миңа мөмкинлек бирделәр. Болар монда аның Ләйсән үзе укытучы кеше булгач, аның геройлары да кайчандыр элек укытучы булган кешеләр, өлкәннәр, укытучы өлкәннәр, шуңа күрә алар барысы да ниндидер бер үзешчән сәнгатьтә катнашкан, шуңа җырга, биюгә мөнәсәбәте булгач, шулай әкрен-әкрен генә җырлар туа башлады. Һәм миңа бер башыма фикер килде. Бабай үзе шундый җыр күңелле, җыр телле, йомры кеше булгачтын, Шушы мөхиттә алар икенче авылда яшиләр, 3 кенә километр авыллар арасы, клубтан да бөтен әйбер анда, шунда йөриләр, нигә автолавкада шунда килә, кибеттә шунда, шунда, клубта шунда, шунда йөриләр. 3 километр, 3 чакрым алар өчен бер нәрсә түгел. Ләкин менә болар төп геройның карчыгы бар, Мәйсәрә әби, Фаил, күршеләрендә генә Рәзинә, шулай ук пенсионер укытучы. Ләкин болар бер ишек алды булып торалар. Тагын нәрсәсе ошады бу пьесада? Күршелек. Күрше хакы тәңре хакы дигән. Коръәндә дә әйтелгән, күршең үзеңнән дә якын булсын дигән. Безнең татар халкында бигрәк тә. Бүгенге көндә күршегә кермиләр. Капка бикле, ишекләр йозакка бикле. Ә ул заманда мин өйдә юк дигәнне аңлата торган таяк кына куеп китә торган булганнар. Менә шушындый мөхиттә, шушындый рәхәт мөхиттә, табигать почмагында, шушы табигать адәм балалары сакланып, чиста күңелле адәм балалары сакланган табигать кочагында яшәп яталар. Һәм көтмәгәндә боларга берәм-берәм бер-бер атлы кешеләр килә башлый. Һәм шушы мөхиткә эләккәч, болар барысы да шушы Фаил бабай аркылы шушы мөхит кешеләренә әйләнәләр һәм Фаил бабай шикелле нишләп әле болар җырламаска тиеш дигән уй килде дә, һәм монда эләккән барысы да иртәме соңмы җырлый башлыйлар. Менә шул. Ә кызыгы, менә Ләйсән миннән бер кызык вакыйга, нәрсәдә соң моның төп вакыйгасы? Мәрхүм Хабибуллин Фәрид, Фәрид Ахмеджанович бар иде, режиссер, безнең театрда эшли иде. Ул Күпер дигән пьеса куйган. Шуннан соң, ну, ул авыл халкы, ул тәрҗемә әсәре булган. Мин аның авторы кем икәнен белмим. Кызык дигәннән әйтәсем килгән. Шуннан авылларда күрсәтеп йөриләр икән, ну, тамашачыга бу әйбер кызык түгел. Чөнки тәрҗемә әсәре ни, аның ике бармагы юк, бер бармагы юк аның шулай. Бер бармагы юк, шулай итеп, шулай итеп ишек төбенә аркылы баскан да инде тамашачы чыга башлагач, чыкмагыз, чыкмагыз, хәзер кызыгы була, хәзер кызыгы чыга, хәзер кызыгы чыга дип. Менә шуңа күрә тамашачылар шуның кызыгын үзләре килеп карагач күрәләр инде, кызыгы каян чыккан. Монда әйтеп тә торасы юк, кызыгы килә чыга дип, өстәп Зөфәр абыйга әйтәсе килә. Бу авылда, менә хәзерге вакыттагы авыл ул, ул элеккеге авыл түгел, хәзерге вакыттагы бара вакыйгалар. Ике генә йорт калган була. Алар нигезләрен ташлап китмиләр. Әнә икенче авылга барып йөриләр, кибеткә дә, нигә дә. Ләкин монда хәзерге вакыттагы теге Аларның балалары монда яши, кайбер балалары шушында, шушы авылда яши, оныклары да шушы күрше авылда гына торалар. Һәм яңа байлар да киләчеләр монда, монда армиядән кайтучылар да бар. Монда төрле мөхиттәге кешеләр шушы авылга эләгеп, икенче төрлегә әйләнәләр. Нинди булганнарын, ничек итеп булганнарын, нинди хәлләргә эләккәннәрен, ансын инде килгәч карыйсыз. Зөфәр абый, сез үзегез дә Фаил картны, карт ролен башкарасыз, менә программада да нәкъ сез үзегез. Димәк, 13 көнне, 14 көнне сез уйныйсыз? Юк. Юк, мин әле уйнамыйм, мин әле чөнки мин хәзер спектакль өчен җаваплы, шуңа күрә бер Фаил өчен генә җавап бирергә булган булса, булыр иде. Мин хәзер бөтен спектакль өчен җаваплы, шуңа күрә минем кыска вакыт бирелде спектакльне куяр өчен дә, шуңа күрә вакыт җитми. Шуңа күрә Алга барысын да таба бәлки бер җепкә җыеп, бер сәйләнгә тезеп, бер матур энҗе мәрҗән ясар өчен минем әле аңа вакытым. Ну, май аенда үзем уйнармын дип торам, Алла бирсә. Һәм ике состав белән дә Ике эшлим. состав, Параллель әйе. ике состав белән эшлим, чөнки дөньяда төрле хәлләр була. Шуның өчен әле спектакльне ике тапкыр килеп карарга кирәк була. Аңлашылды. Әй. Лилия ханым, сүз сезгә, сез Мәйсәрә ролен башкарасыз. Бу Фаил картның иптәше булып чыга инде. Менә алда сөйләшеп утырганда әлеге спектакльдә гореф-гадәтләр бик күп, килен төшерү йолалары, башкалар күп һәм тагын ретро җырлар турында да әйттегез. Менә шулар хакында да сөйләп китсәгез иде. Аларны әйтмәде. Әйе, бөтенесен дә сөйләп бетермим. Хәерле көннәр һәммәгезгә дә. Чыннан да мин Фаил картның Мәйсәрәсен уйныйм. Һәм мин үзем шуның белән бәхетле, мин дәү әниләр, бабайлар белән бергә үстем. Кечкенә вакыттан шуңа күрә андый матур-матур җырлар истә калган. Һәм менә бу спектакльдә минем бабам җырлый торган җырны кертергә булдык, Алла бирса. Аны әни дә җырлап йөри торган иде үз заманасында. Менә аны да башкарырбыз дигән уй белән уйлыйм. Менә бер генә куплетын җырлап үтәм. Агыйделнең аръягында кояш бата, Агыйделнең бу ягында йолдыз калка. Ирләренә каршы дәшкән хатыннарының кыямәт көн колагына чуен алка. Ирләренә каршы дәшкән хатыннарының кыямәт көн колагына чуен алка. Салы дигән җыр ул, борынгы җыр, чыннан да без менә шушындый җырларны кертергә булдык бу спектакльгә. Һәм минем Мәйсәрәм ул бик тыйнак, бик сабыр, иренә дус, рәхмәтле булып яши торган Мәйсәрәм, минем образым шушындыйрак. Һәм менә Зөфәр абый әйтмешли, Зөфәр абый белән мин ирле хатынны уйнаган идем инде, син бит минем бер генәмнең беренче куелышында. Кем белә, насыйп булырмы, юкмы, менә без Ринат белән, ирем белән бергә уйныйбыз инде, Алла бирса. 14 көнне дип өметләнәм. Шуңа күрә минем Мәйсәрәм шушындый. Әй, 13 инде, әй, 13. Тагын нинди йолалар керде менә һәрхәлдә теге санап? Йолалар дигәннән, анда менә шул гореф-гадәтләрдән әйтсәк, инде менә шушы килен төшерү йоласын күрсәтәбез, Алла бирса. Шушы өчен, әйе. Сабантуй йоласы күрсәтергә. Моның теге күрше Рәзинә, Рәзинә әбинең оныгы мәктәптә эшли, укытучы. Аңа кушканнар Сабантуй йоласын күрсәтергә. Шуна көтмәгәндә өч көн кала гына килен төшерү йоласын күрсәтергә кирәк икән дип, кунакларның шуны күрәсе килә икән дип әйтәләр дә моңа. Шуннан болар тиз генә шул килен төшерү йоласын күрсәтергә җыеналар һәм шуның белән шул моңа нокта куйдык. Әле әйтми калдылар, калган күрерсез. Калганын күрерсез, әйтми калган әйберләре күп. Аның чишелеше дә, ахыры да спектакльнең бөтенләй сез уйлаганча түгел, башкача килеп чыгачак. Башыгызга да китерә алмыйсыз, менә килеп карагач әйтерсез аннан соң. Болай да була икән дөньяда дип. Гомумән, бу спектакльдә чыннан да җырлар бик күп булачак. Күбесе аның акапельно җырлаячакбыз инде, Алла бирса, һәм биюләр, биюләр дә булачак. Шуңа күрә рәхим итегез, килегез, карагыз. Җырлы, биюле, күңелле комедия. Якты комедия. Бетте китте шуның белән, әйе. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Татар-информ. Беренче сорау Зөфәр абыйга. Зөфәр абый, сез үзегез дә уйнарга бу үз теләгегезме, әллә сезне юк, син уйнарга тиеш дип сезне уговорить иттеләрме? Төп Юк, рольгә мине беркем дә уговорить итмәде. Үз теләгегез Мине беркем дә. белән. Үз теләгем, әлбәттә, үз теләгем. Шундый матур роль, шундый матур рольдән разве әйе, кирш кагалар? Бит аны пьесаны биргәндә Гүзәл Гарәпшина шундый матур роль, Зөфәр абый, менә сиңа дип бирде. Шуңа күрә инде үземә куерга алынгач, үземә куерга алынгач, шуңа күрә мин күз алдыма шулай ук озак та уйлап тормыйча Ринат Шәмсетдинов килде һәм Лилия белән икесе бергә. Шуңа күрә мин үзем мондый матур рольдән берничек тә кырыл отказаться итә алмый дигән. Бай. Эй, Раббым. Баш тарта алмадым. Икенче сорауда Туфанга. Сценографиясендә, ансын ул турыда да әйтеп китим әле, әле кайдан художник эзләп йөрмәдек, бик талантлы. Безнең бутафор цехында художник бутафор Әлфия ханым эшли. Шуңа мөрәҗәгать иттек. Әллә каян читтән художниклар эзмәдек. Минем янымда гына булгач, һәр минем фикеремне аңа аңлатуы да җиңел. Ул беләм, мин аны күрәм, һәр көн аралашабыз, шуңа күрә шуны сайладым. Һәм инде композиторыбыз да үзебезнең театрыбызның дирижеры, оркестрның дирижеры Ильяс Камал эшләячәк. Һәм инде үзебезнең яктырту цехы җитәкчесе Илдар Шакиров та яктырту эшләрен ул куячак. Берсе беркем дә читтән килгән түгел, барысы да үз казаныбызда кайнаучы, барысы да үзебездә эшләүче хезмәттәшләребез дип әйтәсем килә. Ләкин шуны әйтергә кирәк, алар беренче генә спектакльләр түгел. Аларның инде күп кенә спектакльләрдә Әлфиянең беренче, ләкин алай гына дип әйтмәсәм, элегрәк без аңа биргән идек теге спектакльне түгел, ә ясауны. Һәрбер килгән художник белән бергә эшләгән кыз инде ул. Һәрбер килгән художник белән, ну әйтергә кирәк, алса ул безнең Могҗиза студиясенә дә Әлфия, Әлфиянең Могҗиза студиясендә инде икенче эше. Әйе. Ике эше бар иде. Дөресрәк. Ут куючы Илдар инде күптән спектакльләргә ут куя. Ачылып китте талант. Ут куюынча, ут куюынча, ут куюынча рәссам Илдар менә шулай ачылып китте, бик матур гына. Аның бер уннан артыктыр инде. Әйе, шулай. Сорауның икенче өлеше Туфанга да бар иде. Туфан, Мин инде хәзер шул менә сездән һәм критиклардан куркам инде. Чөнки минем утка чыккан күбәләгемне Мәскәүдән килгән режиссерлар да бүгенге көндә мондый итеп куймыйлар, хәзер болай итеп уйнамыйлар дигән сүзегез күңелемә бик тиеп калган иде. Критикларның, театр критиклары да булма, бул, да булудан кала да кешеләрнең шулай әйтүе, хәзер мондый карамыйлар. Ләкин чын хисләр, чын хисләр, чын мөнәсәбәтләр, алар бер кайчан да искермиләр. Бүгенге яшьләр привет, привет, сәлам, сәлам димиләр, даже приветтан башка аралашу сүзләрен белмәсәләр дә, алар да яратыр дип уйлыйм, чөнки алар да яратырлык итеп һәм татар теленең тәмен, матурлыгын тоярлар дигән өметтән чыгып эш йөртәм. Хәзерге вакытта ул килгән яшьләр бөтенесе начар дип әйтә торган түгел. Бер вакытта да алай дип әйтергә ярамый, чөнки залны карасак, бер 60-70% яшьләр. Һәм бөтенесе драма спектакльләр буламы, мелодрамалармы, җылап та чыгалар, көлеп тә утыралар комедияләрдә. Шундый ук яшьләр алар, әйтәләр бит әле, теге дөнья да үзгәрми, без үзебез генә үзгәрәбез. Шуңа күрә шулай дип хис итәбездер без. Мин әйтәсегә килгән фикерем шул иде, теге ни, современный театр это что-то другое диләр бит инде. Хәзер башкачарак уйнау манералары да башка булырга тиеш, сценография да башка булырга тиеш дигән фикерләр йөри бит инде бүгенге көндә. Мин шулай, ну, әз генә мөгез чыгарырга тырыштым инде, әйе. Яшьләрчә, заманча сценографиясе дә шулай булыр дип өметләнәм. Ләкин капкасыз, коймасыз, чиләксез, өстәлсез түгел спектакль. Рәхмәт, тагын сорау бар. Туфанга иде. Туфанны мин теге авыл пьесаларын бик яратмый дип белә идем. Ул күбрәк ниндидер авылга, авыл шәһәргә бәйләнмәгән спектакльләрне яклый дип белә идем. Бу спектакльгә ничек ризалаштыгыз һәм соңыннан менә бу аның яңартылу дигәннән Зөфәр абыйдан соң сез тагын карап чыгып, ниндидер үзегезнең төзәтмәләрне кертәсезме, әллә Зөфәр абый сезгә уже кагылдыртмыймы? Имамаметдинов җавап бирергә әзер. Ярый, ничек, минемчә теге, мин һәр режиссерга иң баштан әйтәм, теге карап чыксам ярыймы, юкмы? Мин алардан башта сорыйм. Кайбер режиссерлар әйтәләр, юк, мин үзем эшлим. Кайберләре әйтәләр, әйе, карап чыксаң, менә теге Ниндидер яңа күзлектән карасаң, миңа бик теге әйбәт булыр иде, берничә әйбер әйтеп инде анда булышып. Менә Зөфәр абый прогоннар башлагач, инде сорармын аннан да, бәлки аңа да ярдәм кирәк булыр, бәлки кирәк булмас. Шуңа күрә шундый ниндидер насильственный акт эшләргә ярамый, минемчә, теге ул теләмәсә, менә мин килсәм, ул теге сразу режиссер үзеннән үзе теге напряженный становится. Ул актерлар да шулай. Шуңа күрә ул, минемчә, дөрес әйбер түгел. Карарбыз, сөйләшербез Зөфәр абый белән. Әле алда бер атна бар алда. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз булса, хөрмәтле коллегалар, рәхим итеп. Пресс-показ турында да менә хәзер сүз бара. Көнендә генә, 13 көнне генә, димәк. Аңлашылды. Зөфәр абый, тагын сезгә автор белән эшләдегезме, ниндидер үзгәрешләр керттегезме? Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Хәзер пьеса ул почти бер ай барды ул эш. Ул хәзер инде Ләйсән үзенең пьесын финалын танымас та. Мин аны аның рөхсәте белән мин ул әйтте, мин драматург түгел, Зөфәр абый. Мин моны яздым шулай. Ничек кирәк шулай сезгә. Мин риза булам, үзгәртерсез диде. Шуңа күрә мин аны үз калыбыма салдым. Аңа хилафлык китермичә генә. Аның идеясына хилафлык китермичә генә, драматургия ниләренә, калыпларына сәхнәгә җайлаштырып, үзгәртүләр булды, үзгәртүләр булды. Шунсыз булмый иде. Пьесаны алдым да, пьесаны сәхнәгә куйдым гына түгел. Текст төсте нык үзгәрде. Туфан, ә бу пьеса, бу спектакль синең Тинчурин театры үсеше концепциясенә туры киләме? Менә бу әйбер инде, менә Зөфәр абый белән дә сөйләшкән идек, теге кайбер актерлар да әйтәләр инде, безнең үз тамашачыбыз бар дип, теге шуңа күрә шул тамашачылар алар төрле булалар, шуңа күрә безнең теге бу тамашачы бусы монда йөри, монда йөрми, менә шуңа күрә алар төрле булсыннар, төрле спектакльләр, төрле тамашачыга теге барып карарлык әйбер булсын дип, менә шундый идея белән инде без теге компромисска килгән идек. Шуңа күрә менә бу пьесага да алынырга уйлаган идек. Пьеса, минемчә, теге ул бик җиңел язылган, халыкчан язылган. Шуңа күрә ул безнең сәхнәдә дә барыр дип уйлыйм инде, күп йөрер дип уйлыйм. Шуңа күрә ике составта эшләгән идек. Теге җиңелрәк булсын өчен инде. Шуңа күрә менә тамашачы өчен дә теге төрле тамашачы өчен дә куелган әйбер инде. Безнең концепция кысаларына сыячак булса. Әйе, әйе. Чыннан да тамашачыны бит инде менә бу спектакльгә бер төрле генә куеп, бер төрле генә күрсәтә торган театр түгел бит без. Без бит көн саен спектакль куябыз. Көн саен тамашачыга күрсәтәбез. Ә тамашачы төрле, төрле яшьтәге, төрле мөхиттән чыккан дип әйтик. Һәм һәрберсендә без канәгатьләндерә алырга тиеш. Тәрбияләргә. Кешенең бит күңеленә ничек тә без үтеп керергә тиеш. Ә ул үтеп керү ысуллары төрле. Мөмкинме? Алмаз абыйның да бер соравы бар, аннары. Мин бик зур кызыксынучанлык белән карап барам инде. Сезнең безнең театрны дип әйтергә кирәк. Чит ят театр түгел. Беләсезме нәрсә? Туа, менә башта ук Карамагач спектакльне бер яклы гына реклама формасында гына сез аны бирәсез, кызыктырасыз инде, әлбәттә, бу пресс-конференция шуның өчен җыела да ул. Ә менә уйлавымча, былайрак итсәгез ничек? Менә монда утыралар безнең журналистлар утыралар. Аларны менә спектакльгә чакырып, әйбәт карасыннар, фикер тупласыннар, килсеннәр. Сез кабат монда килеп, кабат очрашып, театрда булса да, театр бинасында булса да килеп, ниндидер әңгәмә, үзара әңгәмә, нинди хисләр калды театрдан, ничек, нинди уңышлы җирләр, нинди уңышсыз җирләр булырга мөмкин. Шул турыда сөйләшсәк, кызыграк булмас микән дигәнем. Алмаз, мин моның белән 100% килешәм. Менә спектакль премьерадан соң караганнан соң бер очрашып сөйләшү әлбәттә бик кирәк булачак. Менә шунда инде бөтен кабыргасын кабыргага, сөяген сөяккә аерып, журналистлар белән, критик театр тәнкыйтьчеләре белән һәм артистлар белән менә шушындый бер сөйләшү әлбәттә кирәк булачак. Монда бит тагын нәрсә бар кирәк. Менә журналист кеше яза да чыга ул аны. Язса бик әйбәт, рәхмәт. Нинди формада язса да, ниндидер бер тәнкыйть инде үзенә күрә аны дөрес кабул итәргә кирәк аны. Анда да фикер була, төп фикер булырга мөмкин, кирәкле фикер булырга мөмкин. Ә ул бөтен җиргә тарала аннан соң бер генә фикер булып. Карамагач. Укучы кеше бит карамаган әле. Әйе, ул бит шундый Тинчурин театрында гомумән менә бу алганда, бу турыда алганда, бу спектакль турында уйлаган вакытта, ул шул спектакльгә яман караш кына булып калырга мөмкин алай. Әйе бит. Шуңа күрә менә анда очрашкан вакытта фикер тупланмалары бик күп була һәм кирәкле дә була, аннан соң гына язырга да була. Менә шулай, аннан соң гына язырга кирәк. Әйе, аннан соң гына язырга кирәк. Ул ниндидер кешенең шәхси ачуы булырга мөмкин. Аны бастыралар. Алмаз абый, без теге мине урысларда әйтәләр инде, бармак белән бармакны аерыйк инде без. Нәрсә өчен хәзерге вакытта без бирәбез информация. Без бирәбез шушы спектакль турында информация. Дөрес, менә ул анда ул вакытта була һәм ниндирәк спектакль икәнен әйтәбез, кемнәр уйнаганын әйтергә була, сезнең сорауларга җавап бирәбез. Әлбәттә, килеп караганнан соң, аннан соң гына язу ансы икенче әйбер. Ә менә була дип, менә шундыйрак сөйләшү булды дип, кешене спектакльгә чакыру. Шул турыда мин әйттем дә бит. Монсын инде шулай дип язып чыгарга. Бу кирәк, менә кирәкле. Һәрвакыт кызыксынып тыңлыйм. Ә аннан соң, спектакльне караганнан соң, үз фикерләрен, ничегрәк кабул итүләре турында ансы язып чыгу. Гомумән, әгәр дә журналист үзен журналист дип саный икән, инде ул аны дөрес итеп язып чыгарга тиеш. Чөнки тамашачы белән театр арасында сез торасыз, журналистлар. Сездән башка безнең үзебезнең социаль челтәрләрдә генә чыгарып, каядыр сайтка гына элеп барып чыкмаячак. Аны җиткезергә тиеш инде сезнең зур эшегез тамашачы алдында, сезнең эшегез инде ул, зур эшегез дип әйтим. Чөнки сездән башка алар белмәячәк бездә нәрсә бар турында, ниндирәк спектакль икән турында. Аннан соң без юкка гына менә журналистлар клубын алып бармыйбыз. Чөнки ничек итеп герәк спектакльләрне спектакльләр менә Зөфәр абый әйткәнчә, кабыргасын кабыргага ничек итеп аерырга, андагын белергә кирәк бит. Шуңа күрә тәнкыйтьчеләр белән берлектә шушы сөйләшүләрне алып барабыз. Менә Лилия җырлаган куплетка да игътибар бирдем мин. Бик уңышлы нәрсә ул, чыннан да. Безнең дәвер кешесе җырлаган күрәсең. Без башка төрлерәк куплет дип яздык. Бәлки аны үзгәрткәннәрдер име? Әгәр дә ире сүзен тыңламаган булса, хатын-кыз бит аның кыямәт көнендә аның битенә колагына, аның битенә йоклагына түгел, аның битенә кыямәт көнендә гөберле бака булып сикерер дип әйтелә ул. Бу җырны минем бабай җырлый торган иде. Ул 1900 10 елда туган кеше, аңынчы да ул җыр булган безнең Әлки районында. Әни бит инде Әлки районыннан җырлый торган булганнар. Һәм аның башка тагын 2 куплеты бар, мин аны аларын җырламыйм әлегә. Әйе, анысы алары спектакльдә булачак, Алла бирсә. Шуңа күрә бабай җырлаган менә шушы җырларны без менә бу спектакльгә кертергә булдык инде. Матурлабрак куйдыгыз инде. Матурлап, әйе. Менә шушы җырларда онытылмасын әле, менә шундый җырларда калсын, хәтердә калсын дип. Сәхнәдә матурлык булырга тиеш. Менә соң, Алмаз, бер фикерем иде. Менә журналист яза да инде, журналист бит ул үз фикерен язарга тиеш, үз фикерен язарга тиеш. Или журналистлар язганда обобщать итеп, киңәйтеп, тамашачыларның да фикерен ишетеп язалармы? Зөфәр абый, без моның өчен 5 ел Мин ул вакытта әйтәсе килә, ул вакытта әйтәсе килә, Зөфәр. Ул вакытта әйтәсе килә, күп кенә газетлардан караганнан соң журналист фикерен карыйм мин, ул бик тупас. Тупас. Тупас, ага. Менә шул тупас шул. Сорауларны дәвам иттек, тагын сорау бар дип беләм. Һәм шуның белән без мөгаен төгәлләрбез. А вот, я шул турыда әйттем мин. Зөфәр абый, риза буласыз инде, менә без шундый инде. Сорау. Менә шундый булуыбыз, рәхмәт. Рәхмәт. Бераз бу спектакльдән читкәрәк китеп сорау бирим. Әле бу җилкәнсезләр дип әйтә башладык. Җилкәнсезләр турында да бераз төгәлрәк мәгълүмат бирегез инде, раз әйтә башлагансыз икән. Ит сорауның икенче өлеше дә бу төшне төшерүегезне хәл итеп бетердегезме инде? Точно төшәме бу төш спектакле репертуардан? Җилкәнсезләр беренче сорау инде безнең ул май ахырында булачак. Безнең теге зур гына бер 3 көнлек марафон булачак инде, теге исламский форум буенча инде анда 3 спектакль күрсәтәбез. Идегәй, Ашина, Карапулатны, аннары инде безнең берничә көн була сәхнәдә шул спектакль бу җилкәнсезләрне инде куярга, репетиция итәргә инде, аннары инде без менә шул 24-ләрендә чыгарга тиеш инде майның. Икенче сорау инде, спектакльләрне, кайбер спектакльләрне төшерергә кирәк, чөнки менә Фәнис абый әйтеп киткән иде, күп кенә премьералар чыга. Чыкса, ниндидер спектакльләр афишадан китәргә тиеш. Чөнки һәр кеше аңлый инде, теге безнең хәзерге вакытта бер 10 премьера чыкты, бу шул 2 ел эчендә, әмма бернинди дә спектакльләр төшеп калмады. Теге 10 спектакль ул теге айның, теге айның теге ничә инде? Ярты репертуары инде. Шуңа күрә менә хәзерге вакытта теге алар кайбер спектакльләрне алар төшергә тиеш. Мин үзем генә аны хәл итмим. Без директор белән дә, администратор белән дә карыйбыз инде. Анда күп кенә анда факторлар булырга тиеш инде. Шуңа күрә аларны карап, анда нинди спектакль төшергә кирәк икәнен без үзебез теге хәл итәбез дә, аннары төшә инде ул. Ул теге бер нидән генә уйлап чыгарылган әйбер түгел. Спектакльләр чыннан да ротация дигән әйбер, ул барырга тиеш, алмаш булырга тиеш, алмашынып торырга тиеш. Бөтен спектакльләрендә без бит инде теге тоттык та гына алып аттык түгел. Кайсындыр анда төрле яктан әйтәләр. Халык җыю буенча да, аннан соң озактан куелган буны буенча да, уйналуы күпме булуына карап та. Шул, аннан соң бит әле менә һаман спектакльләр чыгып тора, ул декорацияләрне каядыр сакларга кирәк. Бездә резиновый түгел, ул үзегез беләсез. Күп кенә декорацияләр урамда саклана. Инде аның аннан соң теге качествосы кими. Аларны гел буяп торырга кирәк, анда яңартып торырга кирәк. Ну, Бик күп сәбәпләре. Ләкин бер дә кайгырасы түгел, безнең фикерләр, уйлар бар. Алга таба төшеп калган андый үзебезнең репертуардан төшкән спектакльләребез аны төрле социальный сетьта булырмы ул, кинотеатрлар белән эшләрбезме? Без аларны күрсәтү атналыгын эшләргә уйлап торабыз. Менә бу 90 еллыкка да багышланган булачак инде ул. Монда тагы бер төрле сәбәбе бар, кайбер спектакльләр уйный алмаячагы. Чөнки аларның төшерү вакытында теге нәрсә дип әйтик инде, бик качественный төшмәгән. Бер генә камерага төшерелгән спектакльләр бар безнең. Шуңа күрә монда эшләргә кирәк инде безгә бу ТНВ каналы белән дә аларның күпмедер төшереп калдырылган ПТСка спектакльләр булырга тиеш. Үзебездә, безнең базыбызда булырга тиеш. Ниндидер спектакльләр анда өч камерага төшерелгән. Шуңа күрә уйлар бара, бер дә ген безнең репертуардан төшкән спектакльләрне күрмәбез дип уйларга кирәкми. Без аларны кире шушы бүтән форматта кайтарачакбыз. Бик зур рәхмәт. Шуның белән без матбугат конференциясен тәмамлыйбыз һәм исегезгә төшерәбез, 13-14 апрель көннәрендә Яраттан бетте китте спектакльнең премьерасы була. Сезне дә, хөрмәтле коллегалар, анда көтеп калабыз. Әйе, яратабыз сезне, бетте китте.